Баймак районы Башкортостандың 100 елыгына ауыл хужалыгы тармагының 100 шәхесе дигән китап сыгарды. Урындагы журналистика ветерандары, ямәгать эшмәкәрләре, тармак хезмәткәрләре ярдәмендә төзелгән был басма үткән буаттың коллективлашуы сырынан алып, бүгенге көндәргә тиклем аралыкты үдесенә алган. 500 данала басылган басмала 107 шәхестең исеме индерелгән. Баймак районы авыл хужалыгы итәкчеләре дигән китаптың исем туеннан әзерләнгән тәүге репортаж бүгенге сыгырылыштаса. Баймак ерінің 100 геройы төрле елдарда ауыл хужалыгының үсешенә тос өлеш индергән 100 җитәкче. Тауган еренә ереккән ир язмыштары. Авыр хугыш елдарында колхоз менән идара итеп 1941 елда дәүләткә иген планын 10% үтәгән Якуб Акназаровтың улы Дамир был басманы горурлык менән кулына ала. Горурланам, конечно, горурланам. Чөнки ул бик ардаклы шәхес булды. 500 данала басылып сыккан басма уның ысын мәгънәһендә үзенең тормышын ер эшенә багышлаган кешеләргә мәдхия йырлау. Китап әзерләгән вакытта 507 шәхестең исеме асыкланган. Колхоздар, совхоздар тарихында быга тиклем билдәле булмаган дәлилләр өскә сыккан. Уның геройдары күренекле ямәгать һәм дәүләт эшмәкәрләре Рамадан Өметбаев, Вилким Мәксутов, Милләт Хакимов, Рәис Имамовтан алып төрле осырларда район колхоз совхозлары менән идара иткән ысын шәхестәр. Минең тормыш иптәшем дә Акрам Акзамович вакытында ошо районга бик күп хезмәтен алды. Мин бик нык тулкынланам, кыланам шундай китап сыгуына. Без районда төрле программалар кабул иттек 100 еллыкка. Именно шул программаларның берендә китап сыгару максатында. Без промышленность өлкәһендә дә, төзелеш өлкәһендә дә уйланган идек. Әмма беренче китап безнең сыкты аграрий, авыл хуҗалыгы белән бәйле булган җитәкчеләргә арналган бу китап сыкты. Китап авторлары Баймак журналистикаһы ветерандары Гүзәл Нигъмәтова, Рәшит Үтәев һәм ямәгать эшмәкәре Ирек Бикмәтов был басманы әле башлангыч кына дип билдәләнә. Ошыга тиклем йыелган бай материалдар киләһе китапта сагылыш табасак. Безнең тарихның һәр дәвре әһәмиятле. Һәр дәвре. Элеккеһе, бүгенге һәм киләсәге китапта шуның турында һүз бара. Бүгенге интернет алдыңгы технологиялар заманында кулга тотып укый торган китаптың абруе төшмәй әле. Кеше күңеле онытһа ла ташка басылганды, акка кара менән язылганды ситкә ташлап булмай. Күп буындар өчен тәрбия, горурлык китабы буласак был басма Баймактарга зур бүләк булды. Гөлнур Ишбулатова, Римьян Турин, яңалыктар хезмәте.